Хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны җырлы бүләк тапшыру белән дәвам итәбез. Кызылмыш авылында яшәүче Зарипова Мәүлия Мәүлид кызын 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип язылган безнең килеп ирешкән котлау хатыбызда. Кадерле әниебез, яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Без һәрвакыт сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, синнән әни нурлар бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомере, кояш кебек, син дә бер генә. Кадерле әниебез, сине ихлас күңелебездән туган көнең юбилеең белән тәбрик итәбез. Туар таңнарың тыныч, сәламәтлегең ныклы, гомерең бәхетле, озын булсын. Алдагы көннәреңдә дә тынычлыкта, муллыкта авырмыйча, кайгы-хәсрәт күрмичә, безнең игелекләрне күреп, изгелекләрне тоеп, безгә ныклы терәк тормышыбызның яме булып, оныклар сөеп, әтиебез Шәүкәт белән тигезлектә озак яшәвеңне телибез. Әниебез, син безнең өчен иң кадерле изге кеше, көчле, ихтыярлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, изге күңелле, мәрхәмәтлелек кебек сыйфатларың белән бик күпләргә үрнәк булып торасың. Киңәшчебез, таянычыбыз булып яшисең. Мең-мең рәхмәт сиңа. Килер елларыңны сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән тигезлектә, бәрәкәтле мул тормышта яшәп үткәрергә насыйп булсын. Кадерлебез, Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Син булганда өебез нур чәчә, киңәшчебез, терәгебез булып, яшә әле әни 100гәчә. Кешелекле бит син улы җанлы, ярдәмчел син дуска, туганга. Әнидән дә газиз кеше бармы икән, без бәхетле, тик син булганга. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек сиңа әни, улы бәхет, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын. Гел көләч һәм матур бул хәзергәчә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп озак яшә. Иң изге теләкләр белән әтиебез Шәүкәт, балаларың, кияү киленең, оныкларың, кода-кодагыйларың һәм барлык туганнарың диелә әлеге котлау хатында. Кызылмыш авылында яшәүче Зарипова Мәүлия Мәүлид кызын без дә 60 яшьлек зур юбилее белән тәбрик итәбез һәм хатта әйтелгән барлык матур теләкләргә ихластан кушылабыз. Сау сәламәт булыгыз, якыннарыгыз өчен сөенеп, алар өчен кадерле кеше булып яшәгез. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябер елма ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябер елма ябыр сылама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син, болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, ябер елма ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде
Җиләкләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елма, ябыр сылама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елма, ябыр сылама. Hürmetli televizyon karşılarımız, Җырлы бүләк тапшыруына сез дә хат юлларга теләсәгез, рәхим итегез, якыннарыгызны бергәләп зәңгәр экраннар аша тәбрикләрбез. Инде бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз, өлкәннәребезне тагын бер мәртәбә якынлашып килүче Халыкара өлкәннәр көне белән тәбрик итәбез. Сау сәламәт булыгыз һәм якыннарыгыздан кадерле булып, хөрмәтләнеп яшәсәгез иде. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Кичләрегез күңелле үтсен.